Сез нәрсә тәкъдим итәсез? Без катык суы. Чигәсез аны. Элеккедән үк килгән әйрән дип атала. Катыкны ыетабыз башта, сөтне, сөттә, сөтне, яңа сөтне алып кереп кайнатып, катыкны ыетабыз да, катыктан су белән тоз салып, әйрән ясыйбыз. Ул элек-электән килгән бик печән өсләрендә, жар вакытларда халык бик каты кулланган, әле дә кулланалар авыл җирләрендә. Кулланабыз. Бу әйрән дәйм. Әйрән кабып карагыз. Тоз салып, авыз итеп карагыз. Каян буласыз? Кайсы авылдан? Татар Текесе авылыннан. Бу безнең якларда кеби дип атала. Башка якларда кеби дип аталса, бездә кеби дип атала. Бу май атлыйбыз без монда. Әлегесе вакытта да, элеккеге вакытта да инде бу. Монда каймак салына. 5 литр, 7 литргә кадәр. Менә шушылай әйләнә ул. Һәм менә шушындый май барлыкка килә. Әле май барлыкка килгәнчә анда әйрән белән май барлыкка килә. Аннары аның әйрәнен салып аласың, алабыз да майны салкын суга савытка салып, салкын су белән юабыз. И майны йомарлы, йомарлам ясыйбыз диләр бездә. Менә бу йомарлам дип атала инде. Бу менә авыл мае. Теләсәгез, пожалуйста, авыз итеп карый аласыз.